Өйдә кеше бармы? День добрый! Хәерле көн. Ой. Можно? Мөмкинме? О, ха, здрасте, исәнмесез. Исәнме? О, каушадыгыз, да? Син кем? Сез миннән курыкмагыз, яме? Курыкмыйм. Я из милиции, капитан Зиновьев. Ник килдең? Ну как же, сезне бит алаганнар? Алаганнар? Ну, йортыгызны басканнар. Бас... Басканнар? Ә син каян беләсең? Мин бит ул турыда беркемгә дә хәбәр итмәдем. Сезне талаганнар. Инде беренче тапкыр гына да түгел икән. Йортыгызны бит инде берничә тапкыр басканнар. Баласыннар. Бары беркемгә дә хәбәр итмәячәкмен. Так, мин утырыйм әле, яме? Ә сез сез горур кеше, да? Ну, аралашмаучы кешеләр, алар обычно шулай гел горур булалар инде. Сезнең кебекләр разный кайгылар белән уртаклашмый. Ну, субайныкылар сөйләде инде, субайныкылар. Кемдер йортыгызны гел талый икән, ә сез беркемгә дә хәбәр итмисез икән. Вот миңа как-то интересно сәер тоелды. Сез почему ж милициягә обращаться итмисез, а? Обращаться итүдән ни мәгънә? Сез барыбер беркайчан да тәртип урнаштыра алмаячаксыз. Әлбәттә, барысы да сезнең шикелле дәшми ятсалар. Мин инде ашыйсын ашаган, яшисен яшәгән. Ну, ну, ну. Үләргә ашыкма әле син, абзый. Ладно, ладно, давайте. Нәрсәләрегезне урлаганнар? Ну, Былтыр тунны, киез итекләрем алганнар иде. Быел чиләк, балта юкка чыкты. Өр-яңа фуражкам белән костюм. Ведро. Ой, топор. Ярар, ә бу юлысы нәрсә? Һич аңлый алмыйм. Бу юлы актарганнарның ахрысы. Монда алырлык бер нәрсә дә калмады бит хәзер. Да уж, да. Ну ладно, гариза язасызмы? Юк. Ә кемнән шикләнәсез? Беркемнән дә шикләнмим. Так. Мин әйтәм, урман хуҗалыгы булса да, сезнең монда бик үк тыныч түгел, ә? Шушы Көмеш күл тирәсендә нинди генә трәләләр чуалмый, бандит, наркоман, барысы да бар. Монда бит куркыныч. Ә хәзер кая куркыныч түгел? Да, да, да. Слушайте-ка, Зариф абый, а почему же сез Чаллыга гына, улыгыз янына гына күчеп китмисез, ә? Улымы да беләсеңмени? Кирәге чыкмасмы дип мин сезнең хакта бераз гына информация җыйган идем. Балалар мине үзләренә чакыралар. Ну вот, тем более, ник инде шунда гына рәхәтләнеп яшәмәскә? Монда тудым, монда үстем, шушында гомер кичердем. Моннан зиратка да якын. Хатыным Кәшифә шунда күмелгән. Ну, ул зиратка Чаллыдан да килеп йөреп була бит. Мин көн саен аның янына барам. Аңлашыла, аңлашыла. Вот, Зариф абый, оказывается, Субай кешеләре сезне Күке Зарифа дип йөртәләр икән. Телсез Күке дип әйтүчеләр дә бар. Күке это же кукушка. Әйе. Телсез это не мой, значит, не моя кукушка. Шулаймы? Бик кызыксынучан кеше булып чыктың әле син. Шулайдыр, шулайдыр, профессия шул бит безнең. А вот кызык, а почему же Күке? Безнең нәселнең кушаматы ул. Ә ни өчен? Ни өчен телсез Күке? Тор әле, капитан. Син кирәкмәгән сорауларны артык күп бирәсең түгелме? Да, гафу. Ә значит, йортыгызны талау эше буенча гариза язырга ниятегез юк инде алайса. Кирәк дип санамыйм. Яхшы. Бик әйбәт. Алайса китәм. Шулай да килүемнең сәбәбенә кагылмаган тагын бер генә сорау бирергә рөхсәттер бит. Сора. Сез 39-нчы, 40-нчы еллардагы Совет фин сугышында катнашкансыз икән. Катнаштым. Бөек Ватан сугышында да катнашкансыз. Рядовойдан офицер булгансыз. Дан орденнарының тулы кавалеры икәнсез, шулаймы? Шулай. Но, Зариф абый, ну кая соң алар, ә? Нәрсә ул алар? Орденнармы? Миңа аларның хәзер кирәге юк. Мин тиздән Кәшифәм янына китәм, теге дөньяга. Сез, ну, неужели сезне бу якты дөнья белән берни дә бәйләми? Әгәр бер кешенең моннан күп еллар элек үлмичә исән калып, туган иленә исән-сау кайтып җиткәнен белсәм, тынычлап үләр идем. Ә кем ул кеше? Ну, туйдым мин синнән. Әй, чынлап тарыгансың инде, миңа китәргә вакыт. Бар, ачуланма миңа. Юк инде, Зариф абый, сез нәрсә? Ну, бигрәк сәер кеше сез. Шулай шул. Минем бит сезгә ничек тә булса ярдәм итәсем килгән иде. Ә син ярдәм итә торган кешегә ошамагансың. Аты юкка сез. Сез бит мине бөтенләй дә белмисез. Белмим. Беләсем дә килми. Белергә дә теләмим. Булды. Хуш. Прощай. Булды, булды. Хушыгыз, хуш. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты, җиде, сигез. Тугыз. Санама. Ун. Бер, ник? Куркам. Нәрсәдән куркасың? Ә саннардан гомумән куркам мин. Гомумән куркак син. Әйе шул. Миңа кайтырга кирәк. Иртә бит әле. Синең белән урманда йөргәнне әти белсә, бәреп үтерә. Син саннардан түгел, әтиеңнән куркасың. Соң әти бит ул. Менә урманда йөрми, кайда йөрик инде тагын? Авылыгызга килергә кушмыйсың миңа. Шпион шикелле урман авызыннан сезнең Субай авылын күзәтеп, борма-борма юллардан кайчан минем Кәшифәм килер икән дип зарыгып көтеп ятам. Читен булса көтмә. Ә менә нигә авылыгызга килүемнән куркасың? Оялам. Бер-беребезне яраткач, аны кешеләр сизсә дә берни түгел инде. Миңа бер көнне әти әйтә. Кызый, сине урманда лесник малае белән күргәннәр ди. Нинди лесник дип әйтеп ташладым. Башыңны җүләргә салма, бездә лесник берәү генә. Әнә, Күке Хәбибрахманы ди. Менә шуның башкисәр малае белән урманда йөргәнегезне күргәннәр ди. Матри дип, йодрык селкеп янады. Җир тишекләренә төшеп китәрдәй булдым. Башкисәр булырлык нәрсә эшләгән әле мин? Авылыбызга килгән саен берәрсе белән сугышып китәсең. Соң авылыбызның җегетләре шундый бәйләнчек булгач. Менә мин шуңа да килүеңә каршы. Нәрсәгә күрә? Авылыбыз егетләре сине дошман иткәнгә. Соң бит син Субай авылының иң чибәр кызы. Шуңардан көндәшеп гел мине кыйнамакчы булалар алар. Аңа түгел. Син үзең шундый. Менә син кыргый. Соң син бит алар белән рәтләп сөйләшә дә алмыйсың. Урман кешесе, урман кешесе инде ул. Шүрәле. Көл әйдә, көл, көл, көл. Карале, Зариф, менә минем синнән күптән сорыйсым килә. Нәрсә сорыйсың килә? Менә нишләп сезнең кушаматыгыз Күке? Белмим, урманда яшәгәнгәдер. Кызык, Күке Хәбибрахманы, Күке Зарифы. Эй! Күке Зарифы! Күке! Нишләп килсен? Субайда акылга тулы кеше сирәк бит анда. Шуңарга күрә мин Субай халкына бераз скидка белән карыйм, ачуым да килми, исем дә китмәй. Ах! Нәрсә дип торам? Димәк, менә мин дә тулы түгел. Акылга зәгыйфь булмасаң, урман хәтле урманга килеп йөрер идеңме? Ах, оятсыз! Менә моннан соң аягымны да атламыйм. Алайса мин үләм. Минем бит һәр көнем гел сине генә уйлап үтә. Мин дә бит гел сине генә уйлап йөрим. Тиле булсаң да. Синнән башка бу дөньяның бер генә дә яме булмас иде. Көн туса, минем ике күзем сезнең урман ягында инде. Әйтерсең лә бөтен яшәвемнең мәгънәсе шул тарафларда. Әле син белмисеңдер. Нәрсәне? Мине армиягә алачаклар. Мин ишеттем инде. Каян ишеттең? Авылда сөйләштеләр. Авылыбыздан китәсе егетләрне атаганнан соң сине дә әйттеләр. Шунда минем йөрәгем жу итте. Минем әле моңарчы ышанасым килмәде, үзең бу турыда әйтмәгәч, бәлкем китмәссеңдер дип тә йөрдем. Димәк, армиягә алачаклар. Дөрестән дә. Әйе. Бик яман су булачак икән. Урманда бер күке кимиячәк. Күкеләрнең берсе кычкырмый торачак икән урманнан. Авылыбыз ягына таба. Сиңа кызык. Кызык түгел миңа. Мин инде үземне кая куярга белмим. Өйдәгеләр дә нык борчылуымның сәбәбенә төшенделәр ахрысы. Куркам мин никтер. Нәрсәдән куркасың? Син, син барасы армиядән куркам. Җибәрәсем килми анда сине. Егет кеше красноармеец булырга тиеш инде ул. Бер, ике, Кәшифә, санамыйк. Санамыйк, Кәшифә. Ярар. Санам. Кәшифә. Әү. Теге җырыңны җырла әле. Күбрәк сана, кәкүк күбрәк сана, санга сугып, санар саннарны, гомер дисбесенең төймәләре. Икәү бергә узар елларны. Рәхмәт, Кәшифә, рәхмәт. Ник фоторәсемемне сорамыйсың? Бармыни? Инде оныткан да. Рәхмәт, Кәшифә, рәхмәт. Әле тагын бер әйбер бирәм мин сиңа. Бусы да миңамы? Соң сиңа булмый, кемгә булсын инде? Кәшифә! Ой, каты кысма, тиле. Барып җитү белән хат яз. Ярар, язырмын. Син мине көт инде. Мин сине менә хәзер үк көтә башладым инде. Шулай, Кәшифә, көткәндә вакыт озак бара инде ул. Армиядә сезне тик тотмаслар. Монда сагышланып утырырга вакытың да булмас. Шулай, солдатка кайда да тынгылык юктыр инде ул. Ә мин педучилищега керәм. Ничек миңа бу турыда әйтмәгән идең? Әллә кайчан әйтергә җыендым. Моңарчы икеләнеп йөргәнгә әйтергә ашыкмадым. Инде менә син дә армиягә киткәч, вакытың да тизрәк узар. Аннары минем укытучы буласым килә. Шундый хыялым бар. Ә укуга чумып, мине онытмассыңмы соң син? Соң менә карыйбыз инде нәрсә кыйммәтрәк. Укумы, әллә менә синме? Һаман көләсең син миннән! Шундый Кәшифә, алай кешеләр карап тора. Кем мине эшлисең? Белсәң иде сине ничекләр җибәрәсем килмәгәнне. Мин инде ничәмә-ничә көн әти-әнидән качып җылыйм да җылыйм. Соң Кәшифә, җылау ярый инде дә. Ләкин болай ук түгел инде, Кәшифә. Мин бит үземнең газабымны, борчуымны киметер өчен синнән көлгән булам. Көл әйдә, көл, Кәшифә, миннән, көл! Карале, Кәшифә, хәтерлисеңме, син безнең кушаматыбыз белән кызыксынган идең? Ничек кызыксынган идем? Менә нишләп безнең кушаматыбыз Күке дип сораган идең? Әйе. Әйтимме? Әйт. Менә безнең нәсел урманда яшәгән бит инде. Бабамның бабасыннан алып. Минем әти бәләкәй чакта 4-5 яшьлек булгандыр. Күке тавышы ишетелгән якка таба киткән. Күке кычкыра да кычкыра икән. Менә әти һич кенә дә таба алмый. Каядыр менә якында гына да шикелле. Ә үзе күренми. Менә шулай агач башларына карый-карый йөри торгач, адашкан бу. Бик озак эзләгәннәр әтине. Инде көн кичкә авышкач, бабай субайга төшеп халыктан ярдәм сораган. Бөтен авыл белән урманны капшый торгач, әтине эзләп тапканнар. Җылап, шешенеп инде тәмам тавышсыз калып, зур бер агач төбендә калтыранып утыра икән. Нишләп менә монда кереп адаштың соң син дип сорагач, күкене эзләдем дип җавап биргән. Менә шуннан әти мәңгегә Күке Хәбибрахманы булып калган. Хәзер инде менә миңа да күчте ул кушамат. Күке Зарифы булып йөрим. Һәм һич кенә дә гарьләнмим. Тынычландыңмы? Тынычландым. Ярый, сау бул. Мин синең исән-сау әйләнеп кайтуыңны көтәм. Кәшифә, үпкәләткән чакларым булса, гафу итәрсең. Үпкәләткән чаклар инде ул. Хуш, Кәшифә, хуш! Хуш, Кәшифә! Хуш! Урлаганнар! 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 Урлаган! Урлаган! Урлаганнар! Урлаганнар! Рота, тукта! Иптәш кызылармеецлар! Финнар үзләрен аямыйча каршылык күрсәтәләр. Безнең тарафта аларның контрһөҗүме көтелә. Оборонаны урман авызында тотачакбыз. Саклыкны, уяулыкны бер дә югалтырга ярамый. Урманда агач башларында урнаштырылган гамакларда фин снайперлары булу ихтимал. Күкеләр дибез без аларны. Аларның күбесе җаннарын фида кылырга әзер. Аларны үлем куркытмый. Димәк, безгә тылда да тынгылык юк. Менә-менә ярдәм килергә тиеш. Нәкъ безгә ярдәмгә киләчәкләр, чөнки безнең базада гаять әһәмиятле йөк һәм шул йөк белән килгән махсус кешеләр бар. Барысы да аңлашыладыр дип уйлыйм. Рота, таралыгыз! Анатолий Евсеевич, Анатолий Евсеевич, мы с тобой подобрали пять человек. биш кеше билгеләгән идек, хәтерлисезме? Хәтерлим. Бир син аларны миңа. Минем болай да кешеләрем аз. Бу серле снарядлар өчен мин НКВД капитаны Зимин җаваплы. Сезнең 12 кешегез бар бит. Алар кәгазьдә генә хәрбиләр булып саналалар. Алар бит химиклар, физиклар. База тирәсен әйләнеп капшап чыгарга кирәк. Шуның өчен биш кеше сорыйм мин синнән. Күкеләр шүрләтә мине. Чуть подальше кукуй. Безнең база тирәсендә фин снайперлары юк. Пять минут подойду позже здесь. Мин ул минуттан әйләнеп киләм, алар мине монда көтсеннәр. Красноармейцы! Шаталов! Я! Рассуханов! Я! Северюгин! Я! Юхно! Я! Зайнулин! Я! Выйти из строя! Мин атаган солдатлар алга чыгыгыз. Сез капитан Зимин янында каласыз. Нишләргә тиеш икәнегезне ул үзе аңлатыр. Отделение командиры итеп Шаталовны билгелим. Назначаю Шаталова. Есть! Зиминны көтегез, Ждите ул Зимина, хәзер сейчас килеп җитә. подойдет. Есть! Нәрсә? Складларны каравыллыйбызмы? Будем охранять! Шайтан белсенме. Хрен его знает. Тартырга калдырасыңмы? Калдырырмын. Ишетәсеңме, Шаталов? Нигә дип безне калдырдылар монда? Белмим. Исе шәп. А, пахнет здорово. Трофейныймы? Әйе, чып-чын фин сигареты. Тагын бармы? Соңгысы. Последнее. Ваня, ишетмисеңме әллә? Нәрсә кирәк? Ничего тебе. Зачем? Безне нигә аердылар да ни өчен монда калдырдылар? Син чукракмы әллә? Әйттем бит инде, белмим. Өлкәнебез булгач, беләсеңдер дип уйлаган идем. Ә ул капитан кем әле? Оныттым. Зимин. Ул НКВДанмы? Из НКВД? Ник дәшмисең, Шаталов? Шаталов, чё молчишь-то? Әйе, әйе. Да-да. Особый отделдан шунда отделлар бар, кычкырып сөйләшмә. Тып-тын гына утырыгыз, күп сөйләшәсез. Болтайте много. Минме җүләр? Тор әле, тор диләр сиңа. Тор диләр сиңа. Үтерәм. Үтерәм хәзер. Тезелергә, тигезлән, үрә кат. Равнять! Смирно! Шаталов. Шаталов. Сейчас зайдете ко мне по одному. Есть! Берәм-берәм минем янга керерсез. Интересно. Сугышкан өчен җәза бирерләр микән? Не знаю. Белмим. Ну что, Юхнов? Покурим давай. Утыр, Юхно, әйдә бер тартыйк. Можно? Соңрак тартсам Я потом ярыймы? Покурю. Яңа гына тарткан идем. Только что покурил. Ну, конечно, можно. Әлбәттә ярый. Значит, ты у нас Син Себер. Себер егетеме? Нәкъ шулай. Красноярск ягы, нәкъ шулай. Сезне ротадан ник монда аерып калдырдык, белмисеңме? Юк, белмим. Монда бик әһәмиятле складларыбыз бар. База тирәсендә патрульдә йөрерсез. Әгәренки финнар каты һөҗүмгә күчсәләр, базадагы бөтен нәрсәне шартлатып юк итәргә туры киләчәк. Нәрсәне юк итәргә? Вот то, что находится на нашей базе. Базадагы Чтоб врагу не йөгебезне досталось. дошман кулына эләкмәсен өчен, аңлашылды. Мин синең белән ачыктан-ачык сөйләшәм, чөнки сине биш кеше Ну вот, арасында брат, мне иң кажется, ты ышанычлысы среди дип всех саныйм. более надежный. Почему вы решили, Ә что нишләп әле буду мине делать? иң ышанычлысы дип уйлыйсыз? Син милләтең буенча яртылаш украин, нәкъ шулай. Димәк, бабаңнарның берсе я сөргенгә сөрелгән, я каторжан булган. Син үпкәли күрмә, бүгенге Себернең иң көчле кешеләре сөргендәгеләрдән чыккан. Син бик яхшы аучы, шулай бит? Каян барысын да беләсез? Нәрсә турында? Бөтен нәрсә хакында. Минем вазифам шундый. По долгу службы Сезнең турыда знаю. күп белергә тиеш. Ну ладно, что там? Группада әйбәт Группе-то егетләр подобрались тупландымы? нормально, ребята. Нормально, ребята? Әйбәт. Аларның кәефләре ничек, Никак нет, нормально, пессимизмга ребята. бирелүчеләр юкмы? Юк, юк, андыйлар юк. Һәм менә бу хәрби кампания турында ни диләр? Бу сугышның кирәге юк, тегеләй-болай дигәнрәк фикерләр ычкындыручы юкмы? Хөкүмәтебезнең сәясәтен тәнкыйтьләмиләрме? Никак нет. Юк. Да. А, кстати, а что там Ә нинди за ссора низаг килеп чыкты возникла? анда? Никакой ссоры не было. Бернинди дә низаг юк. И жалоб у тебя? Зарларың Никак юкмы? нет. Ну можешь идти, Юк. Юхно. Ярый, чыксаң да була. Скажи, пусть там Зайнуллин зайдет. керсен. Есть. Давай. Товарищ капитан, Иптәш красноармеец капитан, Зайнуллин по кызыл вашему... армеец Зайнуллин сезнең әмерегез буенча. Кил, утыр. Тыр. Ба! Утыр, утыр, ва! Әйдә, тәмәке тартасыңмы? А никак нет. Әй, юк, мин тәмәке тартмыйм. А, молодец, дөрес тартма син әле, тартма. Мин беләм инде татарча. Аз гына. Мин татар бригадасы составында басмачыларга каршы сугыштым Туркестанда. Әллә ничексең? Әйбәт. Урман кешесе син, ә? Әйе. Командир роты сине отличный стрелок ты, а? Әйе, мин төз атам. Ә менә ник аерым группага алдырдык сине, беләсеңме? Бу тирәне сакларгадыр дип уйлыйм. Так. Сине болай монда обижать итмиләрме соң? Юк. Фронттагы обстановкадан недовольстволар белдерүчеләр юк малай. Юк, ишеткәнем юк. А мин что-то Севрюгинны недовольный дип ишеттем әле. Юк, ишеткәнем юк. Соң син аны паникерство өчен кыйнамадыңмы? Юк инде. Менә ул миңа төрттереп бәйләнеп сөйләште дә, шуңа ачуым килде дә суктым инде. Виноват, мин җавап бирергә әзер. Даже? А миңа синең откровенныйлыгың ошый бит әле, утыр әле, утыр. Зайнуллин, утыр. Монда кара. Менә болай. Син анда недовольстволар сөйләүчеләр булса, син аны килеп миңа әйт. Яме? Син вообще егетләрнең настроениеләрен күзәтебрәк йөр. Бу безнең җиңүебез өчен кирәк. Партиягә каршы анда Сталинга каршы сүз әйтүче булмасмы? Син бит аңлыйсың, андый настроениеләр гаскәрне какшата. Юк, безнең арада тегенди-мондый әвеш-тәвеш кешеләр дә юк. Мин уйлавымча, сез безне үзегез сайлап алганыгыз, шуңа күрә безнең арабызда партиягә тел-теш тигезүчеләр дә, куркак җаннар да юк. Син утыр, утыр. Зайнуллин, син мине дөрес аңла, яме? Сиңа ышанмаудан түгел бит бу сорауларым. Безнең объект бик важный. Монда бик каты дисциплина кирәк. Син минем кем икәнне беләсеңдер бит? Беләм. Кайсы отделдан икәнен беләсеңме? Так точно беләм. Ничек уйлыйсың соң, финны җиңәбезме? Җиңәбез, абый! Иптәш капитан! Ну, молодец, бар. Әйт әле анда, Севрюгин, керсен әле монда. Есть! Ну, давай. Проходи, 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 садись. Уз, уз, утыр. Садись. Как дела? Утыр. Хәлләр ничек? Да так. Әллә ничек шунда? Ничек? Финны говорят, наступают. Финнар бик каты бастырып килә ди. Кто говорит? Кем әйтә моны? Все говорят. Бөтенесе дә. Нет, вот это брехня. Ялган. Наступает, Финнарның они каты не һөҗүм өчен көчләре юк. Без аларга Какой тиздән птичий шундый кош базар базары устроим? оештырачакбыз. Вся Бөтен Скандинавия Скандинавия перьями канат мамык покроется. белән капланачак. Да? Так точно. Да, Серега. Нәкъ шулай. Утыр. Ну что, Севрюгин? Ротаның рухи халәте ничегрәк? Әйтә аласыңмы? А, вроде. Ротаның Ну, үзендә самой начар роте түгел неплохо, түгелен. и командир Командир да хороший. әйбәт, А ә вот, менә ну, Эй, ярар сана. М-м. Юк, юк. Так, Син әйтеп договаривай, бетер. вроде неплохо, Рота да начар командир. түгел, ә кайда начар? ладно, скажи. Ярар, әйтәм инде. Да точно Алайса кто-то миннән не башка скажет. беркем дә әйтмәс. Ну. Вот группу Менә выделили. база тирәсен Вокруг сакларга этой базы группа билгеләделәр. пять Биш человек. кеше. Бу Из кешеләрне каких самых сайлаганда ни людей уйладылар подобрали, икән, нинди не исәптән понимаю. чыгып билгеләделәр икән, һич аңламыйм. Так, кто не нравится? Кем ошамый? Этот, Теге Зайнуллин и Зайнуллин һәм тагын кем? Чеченец, Теге наверное. чечен. Расуханов, нәкъ шулай Расуханов. Интересно, Ни чем не сәбәпле нравится? ошамыйлар икән алар сиңа? Этот Расуханов Мәсәлән, Расуханов намаз намаз читает. укый. Ну и ладно, Аллага пусть ышана молится икән на укысын. дверь, да? Верующий человек, Алай-болай дошман белән себя күзгә күз поведет, как очрашса, врага встретит. дини кеше үзе ничек тотар икән билгесез. Син тирәнтен карый беләсең, ә Зайнуллинны ни өчен күрә Дикий алмыйсың? он какой-то. Он же в Кыргый лесу бит ул. родился, в лесу Урманда вырос, туган, толком не урманда общается, үскән, во время җүнләп песни аралашмый, мөмкинлек уединяется, булган саен песню свою читкә какую-то тайпылып мурлычет, үзе генә непонятно. аңлый торган җырлар Нет, җырлап йөри. группа Минем должна быть уйлавымча, группа компанейская, бердәм, тату дружная, һәм без сәер странных кешеләрсез людей. булырга Говори, тиеш. зачем? Сугышуыгызның сәбәбе нәрсәдә? Да он ни за что ни Ул про что миңа меня тик торганда ударил. китереп Он ж сукты. дурной Ул какой-то. җүләр Вот бугай. ходи теперь Менә с ним хәзер по шуның лесу, белән не урманда знает, кто ничек тебя йөрмәк выстрелит. кирәк. Хәзер инде Этот финский белмәссең, сиңа снайпер агач сидит, ботагыннан этот фин татарин снайпер сзади. атырмы? Әллә арттан килеп шушы татар На, үтерерме? на, ты что? Син нәрсә инде? Нет, Зайнуллин не из таких. Зайнуллин Вообще я андый вас егет подбирал, а түгел. не командир роты. Сезне рота Ты командиры түгел, мин отличный сайладым. лыжник, Менә детей син тренировал. чаңгыда бик яхшы Да, я йөрисең детский бугай. тренер по лыжам. Ну Әйе, да мин балаларны ладненько, өйрәтәм. ничего, ничего, помиритесь, Ярар, ярар. помиритесь, Татулашырсыз нормально. әле. Нормальная группа у вас! Ну ты, Миш, там это... Төркемегездәге Ну, сержант, сөйләшүләрне диккать белән тыңла. ну послушай, чё там, ребята Кәефләрен говорят. күзәтеп тор. Ну, подожди, там, чем дышит, ну... Аңладыңмы? Ну ты ж понимаешь, да? Так точно. Аңладым. Молодец. Ярый бар. Ну иди, Бар. Есть. да. Расуханова сюда. Расухановны чакыр. Проходи, Аслан, проходи. Уз, Аслан, проходи, уз. садись. Утыр. Ну, как тебе Салкыннарга дела? күнектеңме К инде? морозам привык? Привыкай. Күнегеп киләм. Валенка Киез нет. итекләре генә бирмәделәр менә. Да, что там про Әйе, валенки шул киез забыли. итекләр Я турында понимаю никтер тебя, оныттылар. славные Аңлыйм, сиңа чемоданы, башкаларга там караганда просто читенрәк, такие сезнең морозы Грозныйда бывают. мондый суыклар Я с булмыйдыр. Гудермеса. Мин Гудерместан. Ну, Гудермес, Гудермес Грозныйдан почти ерак же түгел рядом. инде ул. А еще какие Тагын нинди жалкие. зарларың бар? У меня Минем вообще бөтенләй жалоб зарларым нет. юк. Киез итекләр А про хакында да валенки я зарланып говорю, түгел, фәкать что киез в итекләр валенках кисәк, было бы теплее. аякларыбыз туңмас иде дип әйтүем генә. Да, да, да. Шулай әлбәттә. Арабызда кыю һәм горур Кавказ халкының вәкиле булуга бик шатмын. Дөрес, сезнең таудагы авыллар совет власте белән бик үк килешеп бетмиләр, каршы торалар. Ләкин алар бит күп түгел. Котыртучы, коткы таратучы халык дошманнары бөтен җирдә бар инде алар, кызганычка каршы. Әмма дә ләкин һәр халыкның менә синең кебек асыл уллары да бар. Армиягә кадәр кем булып эшләдең? Мин чабан. Бу базада нәрсә сакланганын беләсеңме? Нет, не знаю. Белмим, миңа И мне беркем дә никто не әйтмәде. сказал, что находится на этой базе. Северюгин сезнең төркемдә булырга лаеклымы? Әгәр төркемгә алганнар икән, димәк лаеклы. Ник аны миннән сорап торасыз? Значит, достоин. Аңа таянып буламы? Ышанычлы кешеме? Белмим. Э, Без мы күптән недавно түгел таныштык. познакомились. Ничек уйлыйсың, нишләп ул Зайнуллинга каршы тора алмады? Нишләп җавап итеп, я генә берне бирә алмады? Нәрсә бирә алмады? Сугышканда каршы тора алмады. Алар сугышканнармыни? Күрмәдем, аларның сугышканнарын миңа әйтүче дә булмады. Ярар, бәлки болай гына уйнап шаярып көрәшүләр булгандыр. Мин сиңа шуны әйтергә телим. Сине монда бик нык ихтирам итәләр. Шуңа күрә син үзең дә башкалар белән дус бул. Яхшымы? Яхшы. Китәргә мөмкин. Шаталовны чакыр. Уз, Ваня, утыр, сөйләшик. Сөйләшик, туган. Нәрсә, Иван, ситуация сиңа аңлашыладыр дип уйлыйм. Сиңа гаять зур ышаныч күрсәтәбез. Кызганычка каршы, ярдәмгә өстәмә көч күренми дә, көтелми дә. Сезгә базаның тирә-ягын тикшереп чыгу, бер уңайдан теге снарядларны яшерергә җайлы урыннар эзләү бурычы йөкләнә. Алай-болай чолганышта калсак, бөтенесен шартлатырга тиешбез. Ә галимнәрне нишләтәбез? Нинди галимнәр булсын алар? Шушы снарядлар буенча гап-гади белгечләр. Аларны нишләтәсең инде? Һәрберсенә винтовка тоттырабыз, аларны тылга озатып мәшәкатьләнеп йөрмәбез бит инде. Егетләр ничек? Нинди мәгънәдә? Син егетләр белән канәгатьме? Әйбәт егетләр. Бер-беребезгә тәгаен ияләшкәч, тулы тәртип булачак. Армиягә кадәр мин заводта слесарьлар бригадиры булып эшләдем. Бригадамда коточкыч башкисәрләр җыйналган иде. Башта бик авыр иде, тора-бара тату, бердәм булып, бер гаилә кебек эшләдек. Монда десе түгел, ә слесарьлар бригадасы урынына солдатлар. Син акыллы егет, төркемегездән бер йодрык оештыра алачагыңа минем иманым камил. Иптәш капитан, минем урынга берәр офицер табылмадымыни? Каян табарга соң аны? Тыл ерагайды, кешеләр аз җитми. Каян монда артык офицер килеп чыксын? Шул Расуханов үзенең догалары, намазлары белән Алладан берәр өлкән лейтенантны сорап алса гына инде. Иптәш капитан, гафу итегез, ләкин мин аңа намаз укыма дип әйтә алмыйм инде. Укысын намазларын, догаларын. Ачыктан-ачык әйт әле. Дүртесе арасында иң ышанычлысы, турылыклысы кем дип саныйсың? Ротада да мин аларны яхшы белә идем. Ехну һәм Зайнуллин дип уйлыйм. Ә калганнары? Алар барысы да ышанычлы, гәрчә төрле холыклы булсалар да. Ә Севрюгины Зайнуллин ни өчен кыйнады? Кыйнау түгел ул. Балаларча шаярып түбәләшү генә әле. Андый хәл бүтән кабатланмас, тырышырмын. Иң мөһиме дисциплина, Шаталов. Көчең җитмәсә, шундук миңа йөгереп кил. Росуханов белән синең мөнәсәбәтләрең ничегрәк? Яхшы. Совет властен сүкмиме? Юк, юк. Киез итек бирмәделәр дип кенә сукрана. Киез итек бирмәгәннәренә мин үзем дә ачуланам. Киез итексез хәлләр начар монда. Ашаттылармы сезне? Әйе. Хәзер үк база тирәсен әйләнеп чыгыгыз. Урманның куерак урыннарын җентекләп тикшерегез, һәрбер агачны дикъкать белән күзәтегез. Фин мәргәннәренең бу тирәдә дә булулары ихтимал. Әй, ул күкеләр тынгы бирми. Менә нәрсә, беренче обходны күкеләрне эзләп табуга багышлагыз. Менә шул. Сорауларың бармы? Әлегә юк. Патрульдән кайтканда сорауларым булыр дип уйлыйм. Ярый, кайту белән үк минем янга кер. Китәргә рөхсәт итегез. Барыгыз. Хәерле юл сезгә. Инде якында гына аталар. Финнар һөҗүмгә күчкән. Лыгырдамагыз. Пышылдап кына сөйләшегез. Беркем дә юк монда. Әнә теге ауган агачны күрәсезме? Шунда утырып ял итәрбез. Саклык йөзеннән башта тирә-якны тикшереп әйләнеп чыгыйк. Вань, тәмәкеңне чыгар. Тартырга ярамый. Базага кайтып җиткәнче тәмәке тартмаячакбызмы? Түзәрсең. Ишетәсезме? Бүреләр улый. Монда ерткыч җанварлар күптер. Безнең өчен хәзер иң яман ерткыч фин күкесе. Нәкъ шулай. Бүре ул ичмасам улый ишетеп була, ә бу күке хәтта кычкырмый да. Димәк, телсез күке. Юк инде. Ике каш араңа атып тидерә алгач, телсез түгел инде ул. Әллә нинди куркыныч нәрсәләр сөйләмәгез әле. Безнең армиядә күкеләр бар микән? Мәргәннәребез бар. Әмма безнекеләргә агач ботагында утыруның кирәге юк, безнең бөек армиябез дошманны болай да тар-мар итеп пыр туздырачак, бөтен күкеләре оялары-ние белән. Армиябез бөек дисең. Киез итекләр дә бирә алмадылар. Шул итекләрең белән тәмам саруны кайнаттың. Учак якмыйбызмы? Ярамый. Нәрсә, Зариф? Миннән көләсеңме? Юк, үземнән көләм. Севрюгин безнең армиядә күкеләр бармы дип сорады. Минем бит кушаматым Күке. Ни өчен андый кушамат тактылар? Әтием бәләкәй чакта күке тавышын ишетеп, аны эзләп киткән һәм урман эчендә адашкан. Аннары әтиемне бөтен тирә-яктагы халык белән эзләгәннәр. Тапканнармы соң? Тапканнар. Шуннан соң аны Күке дип йөри башлаганнар. Серега, ә синең берәр кушаматың бармы? Бар, ләкин әйтмим. Алайса үртәп интектерәчәксез. Ә синең үзеңнең бармы соң? Минем кушаматым Боцман. Әтием боцман булганга. Балачакта аның фуражкасын киеп, иске биноклен күтәреп йөри идем. Кайвакыт киемнәрен киеп ишек алдына чыга идем. Шулай итеп боцман кушаматын тактылар да куйдылар. Аслан, ә сездә кушаматлар бармы? Юк, бездә этләрнең генә кушаматлары бар. Син бигрәк инде. Зариф белән мине этләргә тиңләвеңме бу? Юк, мин алай димәдем. Севрюгинның кушаматы көчле булгандыр. Нишләп әле минем көчле кушаматым булырга тиеш? Синең бит фамилияң дә яңгыравыклы. Минем беркайчан да кушаматым булмады. Воронеж тирәсендә күлләр дә, елгалар да юк. Каян килгән сиңа Севрюгин дигән фамилия? Бездә бөтен нәрсә бар. Әйбәт кешеләрнең генә кушаматы була. Үпкәләмә, Сережа. Ник шулкадәр ярсулысың син? Үпкәләмим мин. Боцман дигән кушаматны аңлыйм, ярыйсы гына яңгырый. Ә күке нәрсә, әйбәт кушаматмы инде? Беләсегез килсә, күке үзенең балаларын да үстерми, күкәйләрен башка кошлар оясында калдыра. Урыс халкында күке турында бик күп әйтемнәр, һәм аларның берсендә дә күке бәхет китерми. Мәсәлән, бездә болай диләр. Әгәр күке авыл буйлап очып йөри икән, янгын чыгасын көт тә тор. Ә ни сәбәпле күке авылда очып йөрергә тиеш? Ул бит урманда оча, аннары нишләп әле сиңа нәкъ менә күке бәхет китерергә тиеш? Тукта әле. Халык тагын нәрсә әйтә күке хакында? Күке кычкырса, яхшыга түгел, я пожар чыга, я игеннәр уңмый. Язын күке күзгә карап кычкырса, ел буена күз яшең кипмәс. Син үзең күкеләр турында гел начар ырымнар гына җыйгансың. Зариф. Ә син нишләп дәшмисең? Кушаматың Күке булгач, әйдә, үз-үзеңне якла. Дөньяда күпме яшәячәген бөтен кеше Күкедән сорый, бу тикмәгә түгелдер. Шулайдыр. Фин күкесе бер күкелдәп куйса, димәк, сиңа иң күп дигәндә бер минут яшисе калган. Командир шаяруы мондый булырга тиеш түгел. Аслан, сездә күкеләр хакында ниләр сөйлиләр? Бүтән сөйләр сүзегез юкмыни соң сезнең? Нигә кирәк сезгә ул күкеләр? Әйтмә дә. Сүзне нидән генә башласак та, барыбер фин снайперлары белән тәмамлана. Мин дә күке турында бер ырымлы әйтемне исемә төшердем. Агач яфрак ярганчы кычкырган күке каракларга хилафлык китерә. Эх, ребятки, Одессамны ничек сагынганымны белсәгез иде. Сез дә сагынасыздыр туган якларыгызны. Тик миңа күпкә авыррактыр. Сез әле берегез дә өйләнмәгән, гаиләгез юк, ә минем хатыным, кызым бар. Борчылма. Тиз арада финнарны тар-мар китерербез дә өйгә кайтырбыз. Ике атна эчендә җиңәбез дип тотынган идек, икенче ай инде туңып-өшеп ятабыз. Курорттагыча булыр дип уйлаган идеңме әллә? Нәрсә син тагын бәйләнәсең? Һичбер сүз әйтергә ярамый. Акырышмагыз. Тавышыгыз әллә кайларга ишетелә. Егетләр, әйдәгез берәр банка тушенка ачыйк та тамак ялгап алыйк. Күптән кирәк иде инде. Бәлки карыннарыбыз ач булганга ызгышабыздыр. Ызгышумыни инде ул? Син нәрсә инде, Аслан? Держи. Мә, тот. Держи. Мә. Рысуханов, син тагын ипи генә ашыйсыңмы? Тушенка да дуңгыз ите. Нельзя мне. Миңа харам Мне ризык хлеба, ашарга хлеба ярамый, больше шуңа дай. күрә миңа ипине күбрәк бирегез. Я уж Мин инде После сугыш войны не беткәч, буду тушенка тушенку кебек есть. нәрсәләрне ашаудан туктармын. И намаз, Намаз да буду читать. укыячакмын. Погоди, погоди, погоди. А у татар, Татарлар да по-моему, вера мөселманнармы? мусульманская ведь. Да. Әйе. Мечеть есть. Мәчетләрегез бармы соң? Не осталось. Мәчетләр бик аз калды инде, кызганычка каршы, рәтләнер әле барысы да. Если Зариф Зариф әйткәч, сказал, барысы что да всё будет тәртипкә хорошо, керер значит, так оно киләчәктә. и будет. Синең иң Вот за яхшы что я сыйфатың ценю шул, тебя, Зариф. син бик кирәк чакта За то, гына что ты психуешь тузынасың. только тогда, когда Ә это болай необходимо. синең Твоей чыдамлыгыңа выдержке сокланмый позавидовать мөмкин можно, түгел, да. Зариф. Настоящий Безне әле чын сугышта сынап карамадылар. Күптән түгел генә елга буенда ике көн оборона тоттык. Финнәр дә окопта, без дә окопта. Бер-беребезне күрмибез. Кайдыр алар ягына атып ятабыз. Чын сугыш шундый була димени? Ә чын сугыш синеңчә ничек булырга тиеш? Дошманыңның күзләрен күргәндә генә чын сугыш була ул. Ул да кораллы, синең дә коралың бар. Күз карашлары очраша. Шунда бер мизгел хәл итә. Я син исән каласың, я ул. Тихо! Тихо! Булды, җитте диләр сиңа. Отстань! Кукушка. Тут несколько другие условия, чем на Монда сиңа Северном Төньяк Кавказе. Кавказ түгел, монда шартлар башка төрлерәк. Фин синең күзеңә карап тормас ул. Сарык суйганда гына ул бичара хайванның күзен күреп була. Хороший воронежский шутка, да? Покурить бы, а? Тәмәке көйрәтеп алырга иде. Ну всё, Түз. ребят, пошли. Базага кайтып Собираемся, җитәбез идем бит на инде, базу, базага кайтып встречаемся Зиминны с күрергә кирәк. Дальше. Аннары Ну, дальше он скажет, что киләсе будет. обходка кайчан чыгасыбызны Зимин әйтер. Кайчан да булса йокларбыздыр бит. Кайчан да булса бәлки йокы тәтер. А мороз все Тагы да крепчает. катырак суытты түгелме? 40 градус бардыр. 35 тирәсе. Сколько? Ночью Киләсе 45, көннәрдә 50 45-50 градус көтелә ди. 50. Күпме? 50. Ну все, пошли. Әйдәгез киттек. Сосредоточились, пошли. Товарищ командир, Иптәш командир, нәрсә? по-моему, я... Пәкемне онытып калдырганмын. Тиз генә барып килим әле. Кызның бүләге бит. Ну давай, Бар, без кайта побыстрее. торабыз. Пока Куып пойдем. җитәрсең. А то замерзнем. Тәмам күшектек бит инде, тизрәк кайтып җитәргә кирәк. Ладно, я быстро. Мин җәһәт кенә барып киләм. Кәшифә. Эй, чак кына югалтмадым бит син биргән пәкене. Эй. Урман, урман инде ул. Караданай. Шәп җырлыйсың. Ә? Ямьле җырлыйсың ди. Мин пәкемне онытып калдырганмын. Беләм. Мин инде сине пәкеңне кесәңә салган вакытта атарга дип әзерләнгән идем. Курокка басам дигәндә генә җырлый башладым. Нәрсә? Сездә җырлап торган кешене атмаска дигән приказ бар мәллә? Мин дошманны атып утыра алам. Әмма татар җырын ата алмыйм мин, туган. Кем соң син? Фин солдаты. Әллә син дә төрекмән басмачларына каршы сугыштыңмы? Әсир төшкәч тә шаярасың син, ә? Ошыйсың син миңа. Юк, урыс кешесенең татарча сөйләшкәнен ишеткәнем бар, әмма менә фин кешесенең татарча сөйләшүен беренче тапкыр ишетүем. Мин бит чын-чын татар. Шулаймы? Карале, кызык. Карель урманында татарча сөйләшүче кеше килеп чыгар дип уйламаган идем. Мин бит татар, дустым. Синең бит кыяфәтеңдә татарныкыңа ошаган. Әйтәм ич инде, мин чып-чын татар. Алайса син мине атмассың инде. Юк инде, юк. Хәзер Болай карманны болай матур җырлаган кешене атмыйм инде мин. Хәзер алып китәсеңме инде мине? Әлбәттә. Кая инде? Үзебезнең якка. Ай, кызык. Кызык. Татар кешесен очраттым бит, ә? Әле җырлап утыра. Әле син финнар ягына чыккан кешеме әллә? Үпкәләтмә мине, туган. Эй, татар кешесе юри фин формасы киеп разведкага йөрсендер әле. Кайсы полкныкы син? Шулаймы? Мин сорау алырга тиеш. Мин бит сине кулга алдым. Мин Финляндиядә яшәүче татар. Аңладыңмы? Ишеткәнем бар иде шул фин татарлары турында. Фин татары түгел, Финляндиядә яшәүче татар. Ә ничәү соң сез анда? Без анда бик күп. Карале, менә ике татар очраштык. Бер киңәш биримме? Карале. Хәзер бит син мине атып үтерсәң, безнекеләр бит ишетеп килеп җитәчәкләр һәм сине тотачаклар. Әйдә син мине җибәр. Мин бу турыда бер кешегә дә бер сүз дә әйтмим. Әйдә. Татар. Юк инде менә. Болай матур җырлагач, алып китәм хәзер сине үзебезнең якка. Ә менә мин теләмәсәм. Теләмәсәң, теләмисең. Мин бит сине әсир төшердем. Димәк, син күке. Кем? Син снайпермы? Әйе. Без сезне күке дип атыйбыз. Урысчасы кукушка. Менә ике күке очраштык. Исемең ничек? Зайнуллин Зариф Хабибрахман улы булам. Күке Зарифы дип тә йөртәләр. Әллә син дә агач башларына кешеләр үтеп йөргән идеңме? Юк. Әтиемнең кушаматы ул. Ә мин Зиятдин. Галиәкбәр улы була. Әле татарча матур сөйләшәсең, барыгыз да шулаймы? Мин курыкма, курыкма, син кайсы төбәктә? Син безнең төбәкләрне белмисең дә. Һәрхәлдә үзебезнең нәсел чыккан төбәкләрне беләм инде. Бабам сөйләү буенча әлбәттә. Чыгышың белән син дә татар идеңмени? Бабам ягыннан. Ә әбием ягыннан Нижгарныкы. Бабам Нижгар кызына өйләнгән. Атаң ягыннан чыгышың чынлап та татар идеңме? Субайдан без. Субайдан? Субайдан. Зәй янындагы Субайданмы? Әйе. Соң мин бит үзем шуннан. Субайның үзеннән түгел, бер чакрым ераклыкта гына урман хуҗалыгыннан, Бәрәкәт урман хуҗалыгыннан мин. Чынлапмы? Соң минем бит йөргән кызым да шуннан, анда бит әле Каенды, Имәнле, Тоба дигән авыллары да бар. Соң минем ишеткән бар ул авыллар турында. Без бит якташлар. Карале, без бәлки туганнардыр да. Бер кешене туган. Бишле туган. Ой, туган. Кил, утыр, утыр. Карама син анда. Ай, туган. Ай-яй, матур җырлыйсың син. Бу бит халык җыры, карман әй бит. Син халык җырларын да беләсең, ә? Без белмәскә, без сезгә караганда күбрәк беләбез әле. Менә тыңла. Корона. Карада гына урман, караңгы төн, яхшы атлар кирәкле үтәргә. Кар урманы чыккан чакта кисеп алдым пар каен. Ай, аерылмыйк, дускаем. Кара әле, син үзең дә бик моңлы җырлыйсың. Без бит якташлар. Өстәвенә икебез дә күпкеләр. Кара әле. Зиятдин. Син бит миңа гомеремдә бүләк иттең. Башла. Татар җыры саклап калды сине, туган. Сори. Син әйтәм. Эй. Әйдә киттек безнең якка. Ха? Юк, Зиятдин. Зиятдин. Әйдә үзең безнең якка. Без бит синең тамырларың Татариядан икәнлеген аңлатырбыз. Нәрсә сөйлисең син, туган? Нишләп? Ватаныңа кайтасың килмимени? Зариф, минем ватаным бит башка тарафта. Дөресен әйткәндә, минем сине җибәрәсем килми. Тик әсир буларак түгел, кан кардәшем. Якташым. Җырдашым буларак якын син миңа, туган. Кара, хәзер атырмын дип курыкмыйсыңмы яки әсир итәрмен дип? Ишетәсеңме, фронт ягыннан гөрселдәүләр ишетелә. Сез беркайчан да Маннергейм сызыгын үтә алмаячаксыз, туган. Бер кирәк сезгә шушы кан эчкеч Сталин аркасында беләсе күпме халык кырылачак. Разиятдин, син алай сөйләмә инде. Якташ дип торма. Ә мин хаклы түгелме? Зиятдин, хәзер мин һаман да ышанып җитә алмыйм әле. Әйдә, хушлашыйк. Югыйсә бит безнекеләрнең мине эзләп килеп җитүләре ихтимал. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт, Зиятдин. Аннары бит сине җырлап кына коткарып булмаячак. Рәхмәт. Зариф! Зариф, туктале! Син бу җырны беләсең икән. Кайсы? Утырдым җитә. Нишләп белмәскә? Килә ки! Сикердем читәннәрен шул Гыйбур икән телләремә савабул Адаштым юлларыңны шул Күңелем йомшак Җылармын дип бирмәдең кулларыңны. Ташла коралыңны. Аңлашылмыймы әллә? Коралларыгызны ташлагыз. Нәрсә диләр? Мылтыкларны ташларга кушалар. Ә син үләксә аңламадыңмы һаман? Финга барып җитте, ә сиңа юк, ташла коралыңны. Зайнуллин, ташла коралыңны. Рацуханов, Финны тенте. Син Яхно Зайнуллинны тентеп чык. Северюгин тирә-якны күзәтеп тор. Яхно Зайнуллина. Северюгин, будь начеку. Мә, үзеңә ал дошман әйберләрен. Үзеңдә калдыр. Җырлар җырлап утырасызмы, күкеләр? Рөхсәт алам да икегезне дә үзем атып үтерәм. Зариф, мине әсир иттем дип әйт, аңладыңмы? Мине әсир иттем дип әйт. Җитте сезгә. Үз телегездә мыгырдамагыз. Чувак, все нормально? Ну, крышку сними, тормоз. Все, готов? Готово. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар, исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләребез. Иң күңелле, иң затлы бәйрәмнәребезнең берсе Сабантуй, Русиянең икенче башкаласы дип саналган Санкт-Петербург каласында аеруча күтәренке рух вә илһам белән уздырыла дисәм, бер дә ялгыш һәм арттырып әйтү булмас мөгаен. Санкт-Петербургның үзендә яшәүче татарлар өчен генә түгел, башка милләт культурасын ихтирам итүче барлык кешеләрнең, әлбәттә инде илнең төрле төбәкләреннән, хәтта чит илләрдән килгән кан кардәшләребезнең олуг бәйрәме бу. Уф, снял все. Давай, тиз бул, әйдә, Извините, можно вас спросить? Можно вас спросить? Син татар. Әйе. Ай, алайса татарча сөйлә. Гафу итегез, зинһар өчен. Мин сездән сорамакчы гына булган идем. Монда телефоннан шалтырата торган берәр урын юк микән? Монда. Миңа нык кирәк, аңлыйсызмы? Ну, мә, сөйлә. Рәхмәт. Гафу итегез. Ну, ни булды? Мин аңлый алмыйм. Аңламыйсың? Юк. Кая шалтырата? Монда Петербургтагы бер кызга. Әйт номерны. 517 45 57. Ашыкма, 45 57. 57. Көтче. Мә, сөйлә. Алло! Алло, Ира, это опять я, Назима из Казани. Знаете, Ира, мне с Анатолием Евсеевичем повидаться. Как в больнице? Послушайте, а мне нельзя к нему в больницу сходить? Да, вы правы, Ира, понимаете, у меня к вам просьба есть. Мой дед Зайнуллин Зариф просит у него прощения. За что? Ну, я не знаю, за что. Может, они сами знают. Нет, нет, я вечером в Казань возвращаюсь. Спасибо большое. Ну, ни, булдымы? Әңгәмә авыр булдымы әллә? Һа? Юк, үзем шундый җылак мин. Ага. Мин берәр ничек ярдәм итә алмыйм. Ярдәм иттегез өчен рәхмәт. Ой, исәнмесез. Хәзер мин сездән интервью алам. Бер генә, бер генә минутка зинһар өчен мин сезне озак тоткарламыйм. Туктап башы төшермәде. Әйдәгез әле. Менә монда утырыгыз әле. Менә теге шулай, менә шулай басыгыз. Сез тиз булыгыз инде. Менә якын килегез. Менә шулай басыгыз. Менә теге кулганны да күрсәтегез. Шулай гына торыгыз. Башта мин камерага берничә сүз әйтәм, шуннан сезгә сораулар бирәм. Минем күзләрем шешенгәнме җылангач? Юк, юк, син яңадан йокыдан уянган сабый бала кебек, ямле. Якынрак килегез. Паша готов? Готова. Хөрмәтле телевизор караучылар, газиз милләттәшләребез, Санкт-Петербург каласында Сабантуй бәйрәме гөрли. Бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Ә хәзер Сабантуйда катнашучылар белән сөйләшеп аласыбыз килә. Гафу итегез, сезнең исемегез ничек? Нәзимә Казаннан була. Бәйрәм ошыймы соң? Әйе, бик күңелле, бик күркәм. Казан Сабантуе көчлерәкме, әллә мондагысымы, аерма бармы? Сабантуй һәркайда Сабантуйдыр инде ул. Иң мөһиме кешенең үз күңелендә бәйрәм булырга тиеш, минемчә. Әлбәттә, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Күренеп тора ки, сез Санкт-Петербург җегете. Юк, юк, мин Финляндиядән. О, Финляндиядән. Фин татары. Юк, мин фин татары түгел. Мин Финляндиядә яшәүче татар. Гафу итегез, гафу итегез. Исемегез ничек? Хәмит булам. Хәмит әфәнде, Финляндиянең үзендә татарлар әлбәттә шулай ук Сабантуй бәйрәмен уздыралар. Әйе, без Веллотрескода елабыз. Менә, хөрмәтле телевизор караучылар, Финляндиядә туып үскән кан кардәшебез туган телебездә ничек камил сөйләшә. Бу һичшиксез безнең милли бәйрәмебезгә аерым бер ямь өсти. Әле озак буласызмы Санкт-Петербургта? Юктыр, эшләремне төгәллим дә Хельсинкига юнәләм. Менә сез Татарстанның үзендә генә түгел, татарлар яшәгән башка төбәкләрдә дә еш буласыздыр. Татар халкы турында, аның бүгенге халәте хакында нәрсә әйтә аласыз? Беләсезме, бу бик зур сорау. Мин бит татар халкының гап-гади бер кешесе, шуңар күрә бөтен татар халкында сүз әйтергә үземне вәкаләтле һәм компетентлы дип санамыйм. Рәхмәт сезгә. Сез Хельсинки җегете Хәмит һәм Казан кызы Нәзимә белән әңгәмә карадыгыз. Мөхтәрәм милләттәшләр, бәйрәм дәвам итә, яшәү дәвам итә. Әйдәгез барып ат чабышларына күз салыйк. Ух, все, все снял. Мин дә ардым. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Бәйрәм белән. Син дә татармы? Син бит паш. Хушыгыз, рәхмәт. Ай, яхшы, татар күп инде миндә. Димәк, син Нәзимә. Әйе, сез димәк Хәмит. Ай, ай, Хәмит булам. Ә сез чынлап та фин татарымы? Юк, мин фин татары түгел, мин Финляндиядә яшәүче татар. Зинһар өчен гафу итегез. Юк, син борчылма, берни юк, берни юк. Сез инде минем белән син дип тә сөйләшә башладыгызмыни? Шулаймы? Ә бездә бит сез дип сөйләшмиләр, бездә син дип сөйләшәләр. Әйе, татарлар бит элек-электән бер-берсенә син дип эндәшкән. Ул бит Русиядә генә, имештер, ихтирам йөзеннән сез дип эндәшәләр. Син дип эндәшү җайлырак. Син, мин, син. Әйе, килешәм сезнең белән. Шундый гаҗәп! Минем беренче мәртәбә фин татарын. Ой, гафу итегез, зинһар өчен. Ярый сиңа, ярый. Финляндиядә яшәүче татарны очрату, очратуым димәкче. Ага, яхшы. Андагы татарлар турында күп ишеткәнем бар. Сезнең Казанда булганыгыз бармы соң? Ага, әй, әлбәттә бар. Беләсеңме, Казан кызларын да күп күрдем, биллә. Әмма менә мондый ямьле кызны күргәнем юктыр инде, валла. Уф, үләм, битем яна. Шулай. Эссе бит. Ә сез, син татарча әйбәт сөйләшәсез. Татар бит мин. Ник алай текәлеп карыйсың? Мин татар бит. Кара әле, һаман битем яна. Ай, Алла, һаман эссе бит әле. Ә монда Финляндиядә барыгыз да яхшы сөйләшәсез татарча. Тырышабыз инде, валла. Тырышабыз. Син бәк нишләп йөрисең син монда Питерда? Менә беләсезме, мин бабамның полкташын эзләп килгән идем. Фин сугышында аларның рота командиры шушы Ленинград кешесе Ай, булган. ай, ай. Лебедев Анатолий Евсеевич. А, юк, мин аны белмим. Бабам миңа шуны табарга кушкан. Таптың? Юк, оныгы Ирина белән сөйләштем, бабасы инде урын өстендә ята. Алай. Ну, нишләтеп та булмый, гомер бит. Ну, яхшы. Әллә сезнең ата-аналарыгыз да Финляндияныкымы? Ай, ай, ай. Хәтта бабам да Финляндия. Ә Совет фин сугышында Финляндия татарлары сугышканмы? Әлбәттә сугышкан. Ну, ничек инде туган ил өчен сугышмыйсың, ә? Әйе, сезнең туган ил Финляндия ич инде ул. Әлбәттә Финляндия. Хак. Алайса, әйдә башка темага сөйләшәбез. Бүген бит бәйрәм, Сабан туй бәйрәме. Башка Алайса, темага. сез хәзер Хельсинкига юл тотасыз инде. Ә, юктыр, юк. Мин башта мин Казан каласына юнәләм. Бабамнарның туган туфрагына баш иясем бар. Казанның үзендәме? Юк, Субайга барам. Эй, эй. Назима. Нәкъ башлады? А? Субай? Чаллыдагы Субай түгелдер ич. Әйе. Субайда кемнәрең бар соң синең? Субайда туган тумачабыз булмаса да, якын тирәдә. Бәрәкәт урманчылыгында туган кешебез бар, әмма ләкин белмим, исәнме ул, юкмы. Исән булган сурәттә шунда яшиме, башка тарафтамы, белмим. Бәрәкәт урманында? Кем соң ул? Күке Зарифа. Күке Зарифа? Син беләсеңме? Беләм. Чөнки Күке Зарифа минем бабам! Исән ул! Эй! День добрый! Дом-то есть? Можно? Ты че? Эй, Зариф абый, ты че, живой? А? Ты че, килә? Килә, ты че, ты че? Тора аласыңмы? Ты че? Нәрсә булды, а? Менә, тагын талаганнар сине, а? Аңлашылды. Менә ни өчен телсез күке дип йөртәләр сине. Синең телең югалган менә, чираттагы өянәк. Мин скорый чакыртам. Нәрсә, әллә берәр бик кадерле әйбереңне урлаганнармы? Нәрсәңне? Гариза язасыңмы? Гариза, ә? Давай, давай, Зариф абый. Сейчас. Нәрсә соң сине шулкадәр тетрәндерә алды, ә? Менә синең иске аклы-каралы телевизорың бар, урлаганнар, ә? Юк инде, юк, син телевизор аркасында болай интегә торган кеше түгел. Менә вот, вот кабахәтләр, ә? Инде иске телевизорны да алгач, слушай, ә может син шул телевизор аркасында болай Зариф абый, ну бит миңа протокол төземичә ярамый хәзер. Ник киреләнәсең син һаман? Кил әйдә. Әү. Нәрсә дип карап торасың? Ярар, аңлашылды, сиңа ярдәм кирәк түгел икән. Үзең дә милициягә ярдәм итәргә ашыкмыйсың. Лесникның телефоны бар бит, кирәк чакта менә шушы номер буенча шалтырат инде. Мин мин сиңа яхшылык кына телим, Зариф абый. Я, ярдәм итәсем килә минем сиңа. Зариф. Зариф. Исәнме, Зариф? Фин солдаты монда ничек килеп чыккан дип аптырама, Зариф. Мин хәзер кая телим, шунда йөрим. Нәрсә булды? Алай нык кайгырма, Зариф. Күз чыгып баш бетмәгән бит. Тагын нәрсә булды? Телсез калдыңмыни, Зариф? Борчылма, үтә. Бу дөньяда барысы да үтә, Зариф. Һәр нәрсәнең азагы, чиге бар. Ул документларның кемгә кирәге бар хәзер, Зариф? Эй, телсез күке. Телсез күке. Хәтерлисеңме, Зариф, теге вакытта мине яклаганда, ул телсез күке бит дигән идең, ә? Эх, Зариф, Зариф. Һаман да җан газабын асрыйсың икән син. Әле киткән адәм берәрсен хәтерләтмиме сиңа, Зариф? Юньле кешегә охшамаган ул, йөртмә син аны монда. Мин киттем, Зариф. Озак чирләмә. Я, нәрсә әйтерсең? Нәрсә әйтим инде? Базага кайтканда Зайнуллин миңа сөйләде. Аның янына арттан шыпырт кына фин снайперы килгән, мәргән милләте буенча татар икән, имеш. Ә моңарчы Зайнуллин үзен ничек тотты? Батыр сугышчы. Анда ул үзен чын солдат итеп күрсәтте. Белмим инде. Бөтенләй көтмәгәндә дошман белән бергә җырлап утырып, аны атарлар дип уйлыйм. Кызганмассыңмы? Кемне? Зайнуллинны. Юк, кызганмам. Чөнки сугыш бара. Ярый, бар. Утыр. Бүгенге вакыйга хакында ни уйлыйсың? Монда, минемчә, бернинди дә куркыныч нәрсә юк. Ике татар очрашканнар. Берсе үзенең туган иле өчен сугыша, икенчесе үзенеке өчен. Һәрберсе үз туган иле өчен сугышкач, димәк, алар бит бер-берсенә атарга тиеш булганнар. Әгәр дә син фин ягында сугышучы чеченны күрсәң, син аны үтермәс идеңме? Фин ягында чеченнар юк. Шулай да менә әгәренки булсалар, син алар белән җырлар җырлап утырыр идеңме? Бүгенге көндә мин Кызыл Армия сугышчысы һәм тиешенчә хезмәт итәм. Чеченнар фин ягында булсалар, аларны очратсаң, тегеләйме, былаймы, нишләр идең дип фараз итеп утыру дөрес түгел. Бар, чык. Эшләр яман, Яхно. Икесен дә атып үтерергә һәм вәссәлам. Үзара таныша алмаганда, син бит Зәйнуллинны гел яклый торган идең. Аның шундый икәнлеген кем белгән? Нинди икәнлеген? Ну, фин күкесе белән туганнарча очрашкач, кем була инде ул? Алар бит бер милләт кешеләре. Төкерәм мин аларның нинди милләттән булуларына. Дошман дошман инде ул. Дөрес әйттең. Ярый бар. Ну что? Аңладыгызмы? Мин сезне кисәткән идем. Мин аңардан башта ук шикләндем. Пәкесен дә юри калдырган ул. Вербовкаланган ул. Кто? Кем? Как кто? Кем булсын инде? Зайнуллин? Давно? Күптәнме? Откуда я знаю? Каян белим мин? Их еще не расстреляли? Аларны атмадылармы әле? Юк. Расстрелять их и дело Алып с чыгып концом. атып үтерергә дә инде шуның белән тәмам. Вдруг еще очень ценные Аларны атып сведения үтерүдә ни мәгънә? Бәлки алар аша бик кыйммәтле мәгълүматлар алырбыз. Белмим. Иди! Бар. Ну, Я поговорил с ним. Мин он аның мне белән всё сөйләштем, ул рассказал. миңа Я барысын да знаю, сөйләде. что он тебе Аның сиңа ни рассказал, сөйләгәнен мин я беләм. думаю, Син аңа ышанасыңмы? Хорошо знаю. Мин аны бик яхшы беләм. Алгы сызыкта ул үзен аямыйча сугышты. Анатолий Ә менә Евсеевич! башкалардан аерылып, аралашмаучан булып кыланып, Что он любил? җай чыккан саен Отлучался, читтә что он ялгызы гына притворялся йөрүенә нелюдимым, что он бер дә один. игътибар При итмәдеңме? каждом удобном случае прогуливался. Вот это ты замечал? Прошу не повышать Миңа болай меня голос. тавышыгызны А то, күтәрмәгез. что на наш Яшерен секретный серле объектыбызга инде военный ничәмә көн рәттән уже дошман который туплары день ата, ведется ичмасам моны прицельный күрәсеңме син? артиллерийский вражеский огонь. Вот это ты хоть замечаешь, нет? Хочешь сказать, что Мәгълүматны Зайнуллин Зайнуллин бирә наводку дип дает? әйтмәкче буласыңмы әллә? Тихо, тихо, разберем. Тикшерербез, разберем. төшенербез, ачыкларбыз. Да ни за что. Барыбер ышанмыйм. Я помню, Мин аны как ротага пришел в килгән роту. беренче Ну, как көнемне начал үк службу. хәтерлим. Хезмәт итә башлау күз алдымда. Беренче сугышка бергә барып кердек. У меня к тебе предложение. Ну, Минем просьба. сиңа бер тәкъдимем, Давай дөресрәк это үтенечем дело бар. трясем Әйдә бу себя матавыкны ты. үзебезнең арада гына Пленного тәмамлыйк. финского татарина оформим Фин как татарын пленного. әсир буларак тапшырыйк, ә Зайнуллинны миңа бир. Ты чё? Бу очракта синең үзеңә дә шик төшүе ихтимал дип курыкмыйсыңмы соң? Иптәш капитан, минем өскә бүген үк дошман снаряды төшәргә мөмкин. Бу мине дөресен әйтәм, нык куркыта. Ә кемнәрнеңдер шикләнүләреннән өркергә минем хакым юк, чөнки миңа бик зур бурыч йөкләнгән. Да кукушка он, кукушка. Күке бит ул. Кукушка, все. Беләсең килсә, дускаем, А по широко борынгы распространенному урыс этому ырымы буенча күке русскому народному поверью, Убару. дорогой ты мой. Кукушка это постоянный оборотень. Что-то не слышал. Бер дә ишеткәнем юк. Слышал он. Син Да ты Ленинградта коренной туып үскән кеше, ленинградец, шул ты сәбәпле далек от халык народа, его әйтемнәрен, поверить им-томнарын, ырымнарын Не белмисең, так уж я аңламыйсың. далек от своего Мин инде син народа, как ты уйлаганча думаешь. ук ерак Я түгел тоже үземнең знаю о халкымнан. кукушках Минем дә кое-что. күкеләр турында Например, әйтер сүзем бар, Кукушка мәсәлән. натощак окукует, Ач никогда буду карынга скоро күкәй бойцов кычкырса, кормить бәла буласын нечем көт будет. тә тор. Тиздән солдатларны перестань, ашатырлык ризык перестань, калмаячак. там Күп наши сөйләшмә. Кем солдаты күп сөйләшә? кипятят Анда солдатлар копытами ат тоякларын и кайнатып шул әшәке Там шулпаны людей эчәләр. больше умирает. От Салкыннан өшеп холода, күпме чем от кеше вражеских кырылды. Дошман пуль. пулялары да ул кадәре Не кеше безне кричи на үтермәгәндер. меня, не Җитте. имеешь Кычкырма права. миңа. Миңа кычкырырга хакың юк. Кто? Это я не имею права, да? Минем хакым юкмы? Ты... Ну-ка Тынычлан, успокоился, старший Өлкән лейтенант. лейтенант. Я спокоен. Я спокоен. Мин Федор тыныч. Семенович. Но мы должны Без доверять друг другу. бер-беребезгә ышанырга Не тиеш, надо Федор никуда Семенович. сообщать, не губи ты Бер память. кайда хәбәр итәргә кирәкми. Ну, встать. Тор. Я говорю, встать. Тор диләр сиңа. Вот вот. Теперь ты уж Син запомни инде хәзер русское урысча встать. тор дигәнне исеңдә Фамилия, калдыр. имя, отчество. Фамилияңне, исемеңне, атаңның исемен әйт. Мин русча аңламыйм. Ты хочешь, чтобы я с тобой Фин по-фински телендә говорил, а сөйләшергә ты кто? тиешмени мин синең белән? Кем син? Тәрҗемәчесез сөйләшә алмам мин сезнең белән. А ну и ладненько. Ярар алайса. Садись, садись. Барыбер безгә синең белән Общий язык-то мы с уртак тобой тел всё табарга равно туры найдем. киләчәк. Да. Фамилияң, исемең ничек? Сез алган кәгазьләрдә барысы да язылган. Кайсы полктан, ничәнче дивизиядән? Мин үз теләгем белән, үз ирегем белән сугышам. Ополченец. Зайнуллиннан башка тагын кемнәр белән элемтәдә? Мин беркем белән дә элемтәдә түгел. Менә кызык. Син аның җырлаганын ишеткәнсең, янына килгәнсең, атмагансың. Ничек сине кулга ала алды? Мин аның җырлаган ишеткәч янына килдем. Ә ул мине коралсызландырды да әсир итте, шул гына. Гаҗәп. Гаҗәп, ничек соң син Финляндиядә яшәп татарча яхшы сөйлисең? Син дә бит урыс башы белән татарча хайран гына сөйләшәсең. Мин ватанымны дошманнардан саклый-саклый өйрәндем татарча сөйләшергә. Бөтен дөнья белән сугыша-сугыша 100 телдә өйрәнерсең әле сөйләшергә. Менә бу синеке. Әйе. Синең бабаң кайсыгыздан да Финляндиягә күптән киткәннәрме соң? 19 гасырда. О. Профессияң кем? Без тукыма кибетләре тотабыз. Тиздән күрербез инде. Келәмнәреңне. Син инде безнең лагерьларны, төрмәләрне күрәчәксең. Әлбәттә инде анда коверлар, паласлар юк. Ну, шунда кычкырып ятарсың инде син. Ку-ку дип. Минем телем бар. Әйтәсе сүземне сүз белән әйтәм. Зарифның язмышы ничек хәл ителәчәк? Ә ник? Ул да күке. Аңа да коверлар, паласлар күрү насыйп булмас дип уйлыйм. Мин аңлыйм. Сез тирәнрәк сәбәпләр эзлисез. Ә сәбәп бит гап-гади, ул да татар, мин дә татар. Бер үк җырлар җырлыйбыз, бер үк телдә сөйләшәбез. Но! Сез бит фронтның төрле якларында сугышасыз. Сиңа анда үзегездә рәхмәт әйтерләр иде мәллә менә шушы ситуацияне белсәләр. Бездә кешене аңлый беләләр. Бездә аңлата беләләр. Значит, шушы ножикны онытып калдырдым дисең инде. Әйе. Ничек әле по-татарски? Пәке? Да-да-да, пәке, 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 пәке. Ну вот так же, Нолин, вот так. Хәзер. Значит, икегезне дә ныклап тикшерәчәкләр, архивларны күтәрәчәкләр, Татариянең Субай тирәсен капшаячаклар. Кемнең ата-бабасы кем булган, кем кем белән кайда, ничек, кайчан, ничек итеп аралашкан, очрашкан, кем кемгә хат язышкан, хәзер хәзер барысын да актарачаклар. Менә син шуны аңлыйсыңмы? Соң мин бит дөресен сөйләдем. Ну, синең аны үтерергә или кулга алырга җаең булган бит. Соң менә янәшә сөйләшеп утырганда мөмкинлегем булгандыр. Ә бит ул миңа винтовкамны кире бирде. Ну ничек атыйм инде мин аңар, менә үзегез уйлап карагыз. Нинди җыр җырладыгыз? Карадаграй урман караңгы төн. Зайнуллин, дошман белән кочаклашып, җырлашып утырган кешене мин бит менә хәзер үк менә шушы урында ук атып үтерергә тиеш. Ә ул миңа атмады. Сиңа башка кешегә булса, ул атар иде. Соң башка кеше булмаган бит анда, менә мин булдым. Менә мин кызыл армиец. Мине гаепләгез. Куркаклыкта, хыянәттә, теләсә нәрсәдә. Ә ул кешене гаепләмәгез. Соң сиңа атмады дип, аның башыннан сыпырыйммы соң? Соң кешеләр бит инде без сугыш булса да. Ну, нинди кеше, нинди кеше? Син аңла, ул, ул кеше түгел. Ул күке, аңлыйсыңмы? Ул күке. Ярар, күке булсын. Ул миңа атмады, димәк, ул телсез күке. Син дә ардыңмы? Ардым. Да. Ә бит әле бу башы гына күке Зариф. Зариф. Ничек безне бергә ябырга булдылар икән? Димәк, тиздән безне алып чыгып атачаклар. Синең нәрсә өчен? Финга хезмәт иткән дип уйлыйлар бит. Бер уйлаганда безне болай гына калдырырга тиеш түгелләр инде. Ни әйтсәң дә сугыш бара бит. Атарга идең, Зиятдин, атарга идең. Хәзер менә мин дә монда җәфаланмас идем, син дә үзегезнең урманыгызда саф һава сулап йөрер идең. Җырламаска идең, Зариф. Җырламыйча да булмый шул. Менә дөресен генә әйт әле. Син монда махсус максат белән килмәгән идеңме? Кая ул монда? Димәк, бу база турында синдә мәгълүматлар юк. Нәрсәләр бар соң монда? Нәрсәләр булсын инде? Бетле солдатлардан, сасы землянкалардан башка нәрсә булсын? Тагын бер сорау бирсәм ачуланырсың инде. Сора, Зариф, сора. Ничә кеше безне атып үтердең? Әлегә беркемне дә үтермәдем. Җай чыкмады. Менә без бит монда бишәү йөргәндә син безне күзәтеп тордың. Әйе. Тик агач башыннан түгел, куаклар арасыннан. Сез ашап утырганда мин берегезгә мылтыгымны төбәгән идем. Атам дигәндә ул кырыйга янта да атмадым, чөнки тигез алмас иде. Ә менә кырыйга янтаючысы кем иде икән? Тасвирлап бир әле. Нәрсәгә кирәк ул сиңа, Зариф? Белмим, менә нигәдер кинәт бу сорау тынгылык бирми башлады. Кемгә төбәгәнен тасвирлап биримме соң? Әйе. Дөресен әйтимме соң? Дөресен әйт. Сиңа. Сиңа төбәгән идем. Ә ни өчен нәкъ менә миңа? Син снайпер өчен җайлы утыра идең. Димәк, димәк, син мине атып үтерә ала идең? Мин сине пәкеңне кесәңә салган вакытта да атып үтерә ала идем. Димәк, без барыбер дошманнар синең белән. Карале син. Моннан соң инде үзең хәл итәрсең, яме? Дошман итеп күрәсең килсә, дошман итеп күрәсең, аңладыңмы син мине? Зиятдин. Ничек дошман итеп күрим ди инде мин сине? Бу турыда сөйләшеп утырыр чакмыни? Бу мизгелдә исән, икенчесендә юк. Базынып утырудан ни мәгънә инде? Сагынасыңмы туган якларыңны? Сагынмаган кая ул? Субай авылы әле дә матур авылмы? Искиткеч. Кәшифәм шул авылныкы бит. Зәй елгасы ерак түгел инде, әйме? Әйе. Ә син каян беләсең? Әтием сөйлидер инде. Бабам бик зак-зак итеп сөйлидер. Әткәй күп нәрсәне хәтерләми, алар кечкенә вакытта киткәннәр авылдан. Бабам сөйли-сөйли дә җырлый иде. Аннары җылый иде. Аннары тагы җырлый иде. Ташлы таудан бөтен тирәк күренеп тора инде. Шулаймы? Әйе. Бәрәкәт урманы кәкүкләренең тавышлары бөтен тирәккә ишетеләме соң? Ишетелә. Ишетелә. Күкелә. Күкелә. Кара, син дә күке бит. Зимин, сине дә кеше түгел ул күке ди. Мин әйтәм, атмагач, телсез күке була бит инде ул. Ай, ничек кенә мыскыл итмиләр инде мине монда. Һәм мин күке генә түгел, телсез күке дә булдым инде алайса. Хельсинки матур шәһәрме? Шундый ямьле кала ул. Ә син кем булып эшләдең? Без нәселебез белән сәүдәгәрләр. Гаиләң бармы? Бар. Хатыным, 6 яшьлек улым бар. Ә хатының Татармы соң? Әлбәттә, татар. Исеме ничек? Айтан. Ә улыңның аты? Габдулла. Габдулла? Хатының татарча сөйләшәме? Ай, Зариф, Зариф. Миңа караганда әйбәтрәк сөйләшә. Ә улың? Габдулламы? Ай, Габдулла ул. Хоп. Татарча сиптерә. Гаҗәп. Эй, кая гына сибелмәгән икән бу татар. Бер уйлаганда куанычлы күренеш, ә икенче караганда. Бер-беребезгә каршы сугышып йөрибез димәкче буласың. Алай гына түгел. Сугыш бит инде ул кайчан да булса бетә барыбер. Һәр нәрсәнең азагы, чиге бар. Яратмыйлар татарны, Зиятдин туган. Яратмыйлар. Бисмиллаһи рахмани рахим. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһи рахмани. Әнә шулай иттереп утырыйк әле без сейчас. Ә нишләп әле татарны яратырга тиешләр? Яратырлык итсен үзен татар. Юк, барыбер менә төрле тарафларга сибелеп бетмәсәк, көчлерәк булыр идек шикелле. Юк инде, туган, юк. Төрле сәбәпләр аркасында таралды халык. Исән калыр өчен китүчесе булган. Яхшы тормыш эзләүчесе булган. Үзен кеше дип хис итәр өчен китүчесе булган, аңлыйсың? Ул халык язмышы Халык язмышы инде ул, Зариф. Без аны синең белән җырларда гына җырлыйбыз, әй. Карале. Зиятдин, менә менә шуны уйлап куйдым әле. Менә могҗиза булып исән калсак, суд булыр бит инде. Менә хөкем иткәндә, гаепләребез коточкыч дип тапмасалар, исән калырбыз, шат, иншалла. Эх, исән калсак. Финляндияне Кызыл армия алачак инде аны. СССР составында булачак бит инде менә бу тирәләр. Зиятдин. Бер-беребезне эзләп табырбыз. Субайга кайтырсыз, кунакка йөрешербез. Аруга тилерәсең син, туган. Ай, Алла. Сез бит барыгыз да корбаннар. Сезне кызганырга гына кирәк шул. Карале, син миңа атмадым дигәч тә, әллә нәрсәне әйтергә хакым бар дип уйлыйсың ахрысы. Ачуың киләме әллә? Нишләп килмәсен? Җырла алайса. Дошманга җыр җырлап утырага мин. Алайса үзем җырлыйм, Зариф. Утырдым көймә түренә, Карадым су Төбенә утырдым көймә түренә, Карадым су төбенә, Су төбенә Асыл таш әсир булды газиз баш. Су төбендә асыл таш. Әсир булды газиз баш. И башында күгәрченләр укый Әлхәм сүрәсен. И башында күгәрченләр укый Әлхәм сүрәсен. Бездә болай булмас идек, Ходай язган күрәмсең. Бездә болай булмас идек, Ходай язган күрәсең. Безнең илләр кайда диеп, Кырык казыннан сорадым. Безнең илләр кайда диеп, Кырык казыннан сорадым. Кырык казлары кыерылдагач, утырдым да җыладым. Кырык казлары кыерылдагач, утырдым да җыладым. Бабай! Бабай! Мин кайттым! Мин Ленинградка бардым! Синең Лебедев Анатолий Евсеевич алдында гафу үтенүеңне дә әйттем! Бабай! Тагын чирләдеңмени? Кызым дип әйтмәкче буласың, бабай. Беләм. Бабай, яле бас әле. Менә, хәзер без синең белән урамга чыгабыз. Яле. Менә шулай. Бабай, сиңа терелә башларга кирәк. Болай ярамый. Яле. Бабай, без синең белән урманга чыгабыз. Менә урман. Бабай. Менә. Менә күке кычкыра. Бабай утыр әле. Я. Менә. Бабай, мин кайттым. Синең оныгың Нәзимә. Син һәрвакыт мин кайткач тереләсең. Синең мин яныңда булганда телең ачыла, сөйләшә башлыйсың. Яле, бабай, әйт әле берәр сүз. Кызым! Бабай! Ерак сәфәргә җыендым. Нинди сәфәр? Нәрсә һаман кыланасың инде? Әйдә бер җиргә барып кайтабыз. Кара әле көн бүген ничек матур. Кәшифә, мин теге лагерьга барып кайтырга тиешмен. Нинди лагерьга? Мин сиңа теге фин татары Зиятдин турында сөйләгән идем бит әле. Әйе. Менә мине аның язмышы нык борчый. Исән микән, үлде микән, лагерьда микән, нишләттеләр икән? Менә мин исән, ә ул... Ул да исәндер. Күпме кешеләр төрмәләрдән кире әйләнеп кайтты. Ә фин татарын гына нишләп үтерделәр икән? Кәшифә, ә күпмесе менә кире кайтмады, күпмесе юкка чыкты. Зариф, зинһар, тынычлан инде. Соң менә син генә берни эшләтә алмыйсың бит инде хәзер. Аңар бит гади әсир итеп кенә карамадылар. Монда бит минем дә гаебем бар булып чыга. Соң менә нинди гаебең булсын инде аның алдында? Син гел шулай, үзеңнән үзең гаеп эзләп, үзеңне үзең ашыйсың. Рәшифә, минем бурычым ул анда бару, аның язмышы белән кызыксыну. Мин аның язмышы белән кызыксынмасам, мәңгегә җан тынычлыгына ирешмәячәкмен. Күңелем сизә, бәлагә тарыячак. Нинди тынгысыз кеше булдың соң син? Кәшифә, мин тиз арада әйләнеп кайтырмын. Мин офицер. Мин аның язмышы белән кызыксынмасам, офицер гына түгел, кеше дә була алмыйм. Разрешите, вы начальник лагеря? Да. Здравия желаю! Вы? Ну, я начальник лагеря, вы-то кто будете? Я? Капитан Зайнуллин, полный кавалер орденов славы. Ну, вижу, вижу, вижу. Ну, вы должны меня помнить. Да как же не помнить-то? Хәтерлим мин сине. Тик син ул чакта герой түгел идең, ә киресенчә. А? Ай, капитан, уз әйдә, уз! Кавалер! Сез лагерь начальнигы икән. Партия кая куша, шунда барабыз инде хезмәткә. Утыр, утыр, Зайнуллин. Монда кара әле. Ну, давай үзең сөйлә, кайларда тәмамладың сугышны? Белоруссиядә. Берлинга кадәр үк барып җитеп булмады, каты жараландым. Ох, Берлинга барып җитмәсәң дә көчеңнән килә алган эшләгәнсең. Офицер булган. Молодец, молодец, штрафниклардан бик сирәк кешене менә болай зурлыйлар, бик сирәк. Ох, герой булган, а! Ну давай, Зайнуллин, давай. Ә бит мин монда эшкә килгәч, синең хакта кызыксындым. Кызыксындым, фронтта диделәр шул. Фронтта, фронтта. Ә мин сине монда очратырмын дип уйламаган идем. Ансы, ансы мин дә инде сине кабат бу лагерьда күрермен дип уйламаган идем. Менә сагындырдым әле. Мин синең юморны кабул итә алмыйм. Ну да, да. Мондый сугышлардан соң нинди юмор хисе калсын инде кешеләрдә? На. Фин снайперын хәтерлисеңме? Нинди снайпер? Финляндия тот Финляндия татарын. А, нишләп хәтерләмәскә? Күке! Әт синең дә кушаматың! Күке иде түгелме соң инде? Хәзер инде мондый геройга алай дәшмәсләр. Ә хәзер мин төкерәм миңа ничек дәшүләренә. Юк. Менә мин Юк. фронтка китәр алдыннан аны шушы лагерьда күрдем. Аңламадым. Ничек монда булсын инде ул? Мин бит аны күреп сөйләштем. Чолганышта калып ул яңадан әсирлеккә эләккән. Кайчан күрдең? 41 елны үз күзләрем белән. Ә, мин белмим, белмим. Ничек килеп эләккәндер ул монда? Так, так, син аны 41 елны күрдем дисең. Мин бит монда эшкә 42 елның көзендә генә килдем шул. О! Эзләтеп карыйм. Эзләтеп карыйм, ләкин только эзләү бик авыр булачак. Монда бит малай күпме кеше утырган. Ә хәзер хәзер күпме утыра, син беләсеңме, ул коточкыч. Араларында хәтта теркәлмәгәннәре дә бар. Юк. Кара әле, Зиятдинны теркәми калмаганнардыр. Кемне дисең? Зиятдинны. А, бу теге күкенең исеме шулаймы? Әйе, телсез күке, атмады әле ул миңа. Әйе, әйе, атмаган ул сиңа. Мин аның язмышы белән кызыксынып килдем. Сен болай курыкмыйсыңмыни аның язмышы белән кызыксынып йөрергә? Аңламадым. Менә син хәзер фашистны җиңеп кайткан боевой офицер, полный кавалер орденов славы. Шулаймы? Шулай. Гаиләң бармы? Бар. Соң әнә шул гаиләң белән Зәйнуллин тыныч кына, уңга-сулга карамыйча гына, тегендә-монда тыгылмыйча гына яшәп ят инде син, ә? Ник соң син һаман үз күтеңә приключениеләр эзләп йөрисең? Мин Зиятдинның язмышын мәгълүм кылмыйча тыныч кына яшәп ята алмыйм шул. Үзгәрмәгән син, ә? Үзгәрмәгән. Әйе. Мин һаман да шул ук. Да, да. Кешеләр бит сез теләгәнчә генә бер төрле булмаячак, бер кайчан да. Я кемдер болотога кереп маташа түгелме соң? Мин аңлыйм нәрсә әйтергә теләгәнеңне. Вот, вот. Аңласаң, аңласаң, бик яхшы. Мин үтенәм. Эзләтик ул кешене. Конечно. Әлбәттә, әлбәттә. Эзләтәбез. Ну, только син үз язмышыңны һаман да катлауландырырга маташасың, а? Иптәш подполковник, тагын ничек катлауландыру мөмкин соң инде ул безнең язмышларны? Мин бит ул катлаулы язмышларны үзем белән бергә сугышкан штрафниклардан ишетеп чак кына акылдан язмадым. Төрмәләрдән чыгып утка кергән җегетләрнең бит яртысыннан күбесе бер гаепсез кешеләр иде. Күр әле, син минем киңәшемне онытма әле, яме? Менә болай күңелеңдәген ачып әйтеп ташлый торган гадәтеңнән арынырга сиңа, арынырга. Әйе, син бик яхшы беләсең шул минем гадәтләрне. А, Югыйсә 40 елны 10 елга хөкем итмәсләр иде. Мин сине хөкем итмәдем, сине трибунал хөкем итте, трибунал. Ә бит материал, материалын әзерләүче син идең. Син рәхмәт әйт, рәхмәт әйт. Төрмәдәге 10 ел урынына сиңа ышанып, кулыңа корал тоттырганнары өчен һәм Ватан алдындагы гаебеңне кан белән юарга мөмкинлек биргәннәре өчен. Так, ну давай, бар, кайтып кит, бүтән йөрмә син монда, йөрмә! Юк! Син беләсең ул кеше турында. Ну, ну кем турында? Кем, кем? Күке турындамы? Телсез күке. Беләм, беләм, беләм. Ләкин мин бит инде сер итеп тотарга тиеш. Теге яки бу әсир турындагы информацияне. Исәнме ул? Исән, исән, исән. Исән булса кайда ул? 44 нче елны Финляндиягә 18 әсирне озатканнар иде. Алар арасында ул да бар иде. Нишлисең? Ну, нишлисең бит инде? 4 ел утырды инде утыруын лагерьда. Аның каравы, аның каравы син исән. А вот Шаталовны хәтерлисеңме? Одессаны фашистлардан саклаганда һәлак була. Севрюгин. Воронеждан иде бит. Окружениедә кала, Германиягә куалар. Шуннан бирле хәбәре юк, ул пропал без вести. Яхно Фин сугышында ук ятып кала. Рассуханов, чеченнарның эшләре катлаулырак. 44 нче елны барысын да сөрделәр. Зайнуллин. Мин сиңа ихлас күңелдән әйтәм, мин синең исән-сау булуыңа бик шат. Күрүемә дә бик шат. Юк, ышанмыйм мин сиңа. Кырт туя башладым бит әле мин синнән. Ул һаман шушы лагерьда. Кем? Зиятдин. Ну, ну, черт та знает. Ну, бәлки, монда малай кем генә юк. Ну, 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 ну. Мин Мәскәүгә барам. Бар әле бар, Мәскәүдә бик көтеп торалар ди сине. 40 елның эшенең кузгатылуын телисең инде син. Кузгалсын, әллә нәрсәләр кузгалсын. Мин соңгы тапкыр таләп итәм. Эзләтик ул кешене. О, гафу итегез, лагерь бик зур, аны эзләтергә минем кешеләрем юк, үзем эзләп йөри алмыйм бит инде мин аны. Аңламадым. Аңламадың. Синең ул күкеңне эзләп йөрергә мин синең атаң Хәбибрахман түгел. Да. А вот теперь тебе хана, герой. Слышь меня? Ишетәсеңме, герой? Хана сиңа, хана. Атам, сука! Син. Кабахәт. Син тылда үз кешеләребезнең канын эчүче җанвар. Сез фронтта да каннарыбызны күп эчтегез. Нимескә караганда да күбрәк сез харап иттегез безнең иң асыл кешеләребезне. Зимин говорит. Значит так, задержан агент западной разведки. У меня в кабинете. Все, хорошо. Да. Мин сине таныйм. Исәнме, Зариф ага. Атыңны оныттым. Юк, бабай, сиңа таныш кеше түгел бу. Каядыр күрдем. Юк, юк, без таныш түгел. Мин сине беләм. Оныттым гына. Кияү түгелдер бит. Юк инде, бабай, юк. Мин бик ерактан килдем. Хамит атлы булам. Ә нишләп соң? Йөзең таныш. Йөзем таныш. Таныш. Тик Субай егете түгел ахрысы. Субайныкы дисәгез дә ярый. Мин Финляндиядән. Син әллә? Әйе. Мин Зиятдин бабамның оныгы булам. Исәнме ул? Юк шул. Бер ел элек вафат булды. Ярый, туган! Шушында хушлашыйк! Аңламадым. Син бар! Ә син? Мин кире кайтам! Кая? Үзебезнекеләр ягына! Син нәрсә? Алай син анда бетерәчәкләр бит, туган, син нәрсә? Мин кире кайтам! Дошман ягына чыкмыйм мин! Зариф! Котылдык бит инде! Нәрсәдән? Мин сине җибәрмим, ишетәсеңме? Киттек дим безнекеләр ягына, Зариф, киттек дим! Юк! Дошман ягына чыгарга тиеш түгел мин! Дошман? Минме сиңа дошман? Әллә теге командирсыңмы? Ниһаять үзеңне кеше дип хис итәчәксең, Зариф. Зиятдин, минем туган илем, ата-анам, Кәшифәм бар. Мин алар өчен сатлык җан дип аталасым килми. Соңгы тапкыр әйтәм. Киттек дим безнекеләр ягына. Юк. Ай-һай, тиле кеше булып чыктың син, туган. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт, Зариф. Мин сиңа бернинди дә яхшылык эшләмәдем. Җырың өчен рәхмәт. Чын кеше булуың өчен рәхмәт. Дөньяда мондый кешеләр күп калмады, Зариф. Хушлашыйк. Башка күрешеп булмас инде, туган. Очрашсак та, бер-беребезгә мылтык төбәп очрашмасак иде. Зиятдин! Туктале, минем сиңа бер үтенечем бар. Минем язмыш инде хәл ителгән. Ал әле, Кәшифәмнең фоторәсеме һәм кулъяулыгы. Кулъяулыкны да ул чиккән иде. Мине атарлар инде. Сакла кулъяулыкны да, фоторәсемне дә. Эх, Зариф, Зариф. Инде котылдык дигәч кенә бит! Бар инде! О, здрасте! Исәнсез? Исәнме? Тагын килдеңме? Ну да. Нәрсә кирәк? Значит, без каракларны тоттык. Нинди каракларны? Как же, йортыгызны талаучыларны тоттык, теләсәгез, без аларны хөкемгә тарта Юк, алабыз. юк, юк, хөкем итмәгез. Яшәсеннәр. Ярар. Хәлләрегез ничек соң? Менә сине күргәч, начарлана. Нишләп инде сез алай, ә? Мин бит сезгә гел яхшы ният белән генә киләм. Менә бит, как говорится, изъяли караклардан. Значит, зажигалка, паспорт Суоми бик иске, сезнекеме? Менә бу әйберләр өчен рәхмәт. Ну, наконец-то, сезне ничек тә булса сөендерә алдым. Син бу картны алдадым дип уйлыйсыңдыр инде. Аңламадым, син нәрсә, бабай? Син бит Зиновьев түгел. Бәлкем бабаң фамилиясе белән йөрмисеңдер? Юк, син Зиновьев түгел. Шул булып кыланасың гына. Син әле яшь, тәҗрибәң аз. Нинди тәҗрибә тагын? Кешеләр белән эш итү тәҗрибәсе. Ярар. Булсын. Ә мин сезнең биографиягез белән таныштым. Чыннан да минем фамилиям Зиновьев түгел, минем фамилиям Зимин. Охшагансың. Бабаңа охшагансың. Ә бабай сезнең хакта гел сораштыра. Без бит хәзер монда гына, Чаллыда гына яшибез. Дөресен әйткәндә, сезнең белән аралашырга миннән бабай үтенде инде. Аралашырга башка юл тапмадыгызмыни? Бабай сезне гел искә ала. А, һаман тынычлана алмый икән. Юк, юк, сез дөрес аңламадыгыз. Ул чын күңелдән сезнең тормышыгыз белән кызыксына, сәламәтлегегез өчен бик борчыла. Барысы өчен дә рәхмәт инде сезгә. Сиңа да рәхмәт. Моннан ары мине бүтән борчымагыз, яме? Кирәк чакта миңа шалтыратыгыз, яме? Исәнме? Исән. Ничек яшисең? Син минем ничек яшәвемне үземә караганда әйбәтрәк беләсең түгелме? Менә язмыш безне тагын очраштырды. Дөнья бер дә киң түгел ул. Зариф, килешәсеңме? Сезнең өчен юк. Әйе, әйе. Сезнең өчен тар инде ул. Минем өемне басу кәмитләрен ник оештырдың соң син? Оныгыңның стажировкасын миндә уздырырга булдыңмыни? Сине очратуыма мин бик шат. Зәттинның паспорты белән зажигалка ник кирәк булды соң? Ташлары, Зариф. Безгә синең белән сөйләшер сүзләр беткәнмени? Без бит синең белән күп авырлыклар кичергән кешеләр. А, ул авырлыкларны без төрлечә кичердек. Өянәкләрең еш буламы? Хәтта өянәкләрем турында беләсең. Телсез күке дигән кушаматыңны да беләм әле мин. Хәтереңдәме теге фин татарын? Күке булса да ул бит телсез күке, чөнки атмады дигән иде. Кичә миңа бик шатлыклы хәбәр китерделәр. Шуңа күрә хәлем яхшы бүген. Нинди хәбәр? Сез ансын да беләсез инде. Кем җырлый? Оныгым Нәсимә, Кәшиф әбисе кебек искиткеч матур җырлый. Нинди җыр бу? Сез безгә бүтән кагылмагыз инде. Актык көннәремне тыныч кына яшим инде, зинһар. Сиңа кагылган кеше юк. Әле бик кагылырлык вакытларда да борчымаска булдык сине. Аңламадым. Сөргенгә сөрелгән чечен Рассухановтан посылка алгач, сиңа беркем бер сүз әйтмәде. Аның өчен Рассухановка бер-бер хәл булмагандыр бит? Ой, Рассуханов, Аслан Рассуханов. Безнең сослуживец, совет фин сугыш инвалиды, 1995 елны федераль авиация Грозный каласын бомбага тотканда һәлак була. Нәкъ йортлары өстенә төшә бомба. Хәзер ана өч улы да тауларга качып, Россиягә каршы сугышалар. Алга таба ничек булыр бетәр анда, нәрсә, белмим. Мин беләм. Ничек? Гадәттәгечә. Ничек гадәттәгечә? Менә шулай. Гадәттәгечә. Ник килдең син монда? Сине күрергә дип. Сиңа һаман Зиятдиннең миңа атмавы тынгылык бирми. Күпме еллар узды, син шул сорауга җавап таба алмыйча иза чигәсең. Син һаман миңа ышанмыйсың. Үзем белән күргән инде бер зур серне алып китәм дип кайгырасың. Башлы кеше син, Зариф. Шулай да әйт әле. Ни өчен сез Зиятдин белән бер-берегезне шулай нык якладыгыз? Күке сүзенең тагын мин аңламый торган берәр мәгънәсе бар иде сезнең арада, ә? Син акылсыз кеше түгел. Ләкин бер кайчан менә бу җырларның моңын, мәгънәсен, асылын аңлый алмаячаксың. Күке сүзе ничектер, ә менә бу җырның син беркайчан белмәячәк, аңламаячак тирән мәгънәсе бар. Әлбәттә, дөньяда бөтен нәрсәне дә аңлап бетерү мөмкин түгел. Ә шулай да, ни өчен сез, ни өчен соң сез икегез дә күке идегез, ә? Икегез дә телсез күке булдыгыз аннары. Йөнәкләрем кузгалып, тотлыга башлаганда, вакыты-вакыты белән телсез калып торгач, мин курыктым. Ләкин бер күке телсез калганнан, урман яшәүдән туктамас, дидем мин үземә. Әгәр барыбыз да телсез калсак, Телсез сүзенең син аңламый торган мәгънәсеннән курк. Ә менә Зиятдинның исән калып балаларын, оныкларын үстергәнен белгәч, оныгының телле икәнен күргәч вә ишеткәч, минем күңелемдә өмет уянды. Винтовканы телсез калдырган җырны Ничек үтереп булсын икән? Син бөтенләй әллә нәрсәләр турында сөйлисең. Әйе, әйе, бәлки шулайдыр да. Бит бу дөньяда һәркем үзенекен сөйли. Телсез түгел мин. Зиятдин да телсез түгел иде. Оныкларыбыз да телсез түгел. Аллага шөкер. Ә менә мине тынычландырдай берәр сүз әйтмәссең микән? Мин сиңа саулык, сәламәтлек телим. Тагын нәрсә телисең инде миңа? Тагын нәрсә теләмисең инде миңа? Озын гомер телим. Озак яшә. 100 ел, 200 ел яшә. Чөнки аңламый калган нәрсәләреңне аңларга вакыт сиңа күп кирәк. Сорауларыңа җавапларны табарга сиңа озын гомер кирәк. Ниһаять аңлагач, бәлки тәүбә итергә дә бераз вакыт кирәк булыр әле. Хуш!